Сәлам дуслар, бүгін бізде қонақта юморист, юмор ұстасы, тағын юмор білен бәйлі нәрсе айтып бола сен турында? Юморист, артист, так. Ну, бик креатив кіші аңлаған сіз көрініп тұрашылай бет, Рамил Шарап. Рамил, біз сен 25 сұра береміз, әзір мүсің? Әлбәттә. Кеттік. Бірінші сұраулар бек ауыр түгіл кеттік. Хәлләрігіз нешік, башқа айтыр сөзім жоқ, чөнки сіз шәп кіші. Ей, шундый шәп кешеләрдән сүзләр ишеткәч тагы да әйбәт, хәлләр әйбәт, сезнеке дә әйбәттер дип уйлыйм. Икенче сұрау, нигә құшлар ұша? Ұша белгәнгә? Бек әйбәт. Қайсысын сайлайсыз? Русча әйткәндә, невидимка булуымы, яисә ұша білуме? Мен урысча не понимать, ұша белү. Нигә қашлары мазды, чайка түгел? Мазды булганга. Бик әйбәт җаваплар, Рамил. Молодец. Рамил абый, кашларыңны бераз кырырга уйламыйсыңмы? Ну, монда карарга дигән. Караргамы, кырыргамы? Ну, үзең ничек җайлы шулай җавап бир. Кырырга дип инде дөресен әйткәндә минем бүтән бер җиремдә дә җаным юк, бөтенсе шунда, шуңа күрә кырмыйм. Дип тишереп тормыйбыз, янимы? 6нчы сорау. Яки ул үзенең кашларын күпмегә бәйли, сумнарда? Бәясез. 7нче сорау. Кашларны кайчан да булса үзгәртеп караганы бар микән? Әллә маздадан чыгына гомергә тугры? Ну, аны үзгәртеп булмый. Җалкып карасаң да, кырып карасаң да, гып итеп бәрә дә чыга ул. Димәк, һәйч эшләргә караган бар. Сиңа 1 миллион бирсәләр, син нәрсә эшләр идең? Шунасызмы, юкмы? Алмазга бирер. Рәхмәт, Рамил. 9нчы сорау. Ничә яшендә кызларны зыта башладым? Менә ул бик яхшы сорау. Дөресен әйткәндә, алар мине озата башладылар. Ничә син кыйнылар дим әллә? Юк, чөнки минем буй бәләкәй, алар озынрак. Мин энекәш кебек кенә йөрим алардан. Бик әйбәт. Кашыгызны йолкысыгыз килмиме? Ну, әйтәм бит инде, толкы юк. Йылкып караган бар, шул йылкыганга күрә шуның кадәр каш бит. Ашына йолкыган бармы? Йылкыган бар, но тырышып карадым инде, но күп алар артык күп. Так, 11нче сорау. Кашларыгыз андый булмаса нишләр идегез? Зато кылак шундый булай. 12нче сорау. Мазда кайчан аласың? Мазда, икенче мазда кыйлып беткәч. Бик әйбәт юмор барамы? Мәктәптә ничә малай белән сугышкан бар? Ничә малай белән сугышкан бар? Гомумән сугышкан бармы? Сугышкан бар. Или кыйнылар дигәнме? Или кыйнылар дигәнме? Юк, бергәләп кыйналай класс белән. 14нче сорау. Нинди кыйбатлы бүләк биргәннәре бар? Нинди кыйбатлы бүләк биргәннәре бар? Ремень. Ничә сумлык? Ничә сумлык? Белмим, кыйбат диләр. Әйе, шул тирә булды. Так, менә 15нче сорау. Туйларга гонорар күпме? Җитәрлек. Ну, бөтен кеше дә шулай җавап бирә. 16нчы сорау. Кинәт кенә тазарып китсәң, нишләр идең? Нишләр идем? Шулай ук шаяр бергән булыр идем, үземнең тазалыгымнан. Бинарис кебек. Юк. Син өйләнгәнгә кайчан үкендең? Хатын, син моны карамыйсыңмы? Әйе, менә монда хатыным бирде бу сорауны, әйдә, давай. Мин бер кайчан да үкенмәдем, Земфира. Чөнки минем өйгә кайтасым бар. 18нче сорау. Критиковать итүчеләргә карашың нинди? Минем дөресен әйткәндә критика караш әйбәт. Әгәр дә ул дөрес критика булса, шуңа күрә мин ачуланмыйм. Критиковать итегез. Моны мәсәлән хатыным бирсә бу сорауны. Анда ачуланмыйм, нигә ачуланыйм? Мин рәнҗим. Хатынга. Әйе. Берәр тәмле компот рецептын белмисезме? Баш катырып утырам. Юппи, вообще шәп. Бу тадың 3 литр банка суга. Шәп. Без чего Рамил, ну вообще Рамил булмый? Рамилсез Рамил була алмый. Шарап. 21нче сорау. Бушлай мәҗлес үткәргәне бармы? Булса, ни сәбәпле? Бушлай бар әлбәттә, бөтен бер акча кырылмаган, дусларга, туганнарга барганда әлбәттә инде чыгыш ясаган бар. Кем соң син дуслар? Чөтө миңа сизелмәде ул син бушка ни мәҗлесләр үткәргән. Алмаз просто син мине чакырмадың. Так, давам итәбез алайсам. Ничек үстерергә шундый шәп каш? Минем 2 бөртек, бер ни булышмый. Менә кыз юлаган бер кыз. Кирәкме соң сиңа? Так, 23нче сорау. Кашыгызны йолкысагыз 5 миллион акча бирәбез дип әйтсәләр, ризалашыр идегезме? Йылкыргамы? Инде. Конечно, ризалашам, ул тагы үсә бит аннарсы. И 5 миллион акча да була. Әйбәт. 24нче сорау. Ты ромчик или рамильчик? Кемгә ничек инде әлбәттә. Ну, Алмаз алай дип әйткәне юк. Һәм кирәкми дә. Юк, давай мин түгел, башка кеше. Мәсәлән, хатының сиңа ромчик дип әйтәме или рамильчик дип әйтәме? Или ничек дип эндәшә сиңа хатының?
Ну мен ешарак ромчик деп ташалар инде. Менә ромчик деген жиктер yok. Дәшәләр. Димәк, хатыннан башка тагын кемдер дәшәйме? Давай итәбез. Һәм инде соңгы 25-нче сорау. Яңа клип кайчан чыга? Тиздән дуслар клипны төшердек. Барысы да әзер. Менә Алмаздан тора. Алмаз чыгарса чыгачак, чыгармаса ул гына гаепле. Шуңа күрә клип әзер, тиздән булачак. 26-нчы сорау. Клип рекламасы өчен акчаны кайчан түлисең? Мен әйткәннәр 25 сорауга гына җавап биргән. Шуңа күрә бу сорау юк бугай. Алмаз нигә син Айда, кем җиңүче була безнең? Давай, кайсы сорау җиңүче? Һәм нинди бүләк? Әйдә башта бүләкләрне. Бүләккә килгәндә инде мин артист буларак әле инде кызыклы бүләк тапмадым. Сез кызык дип санасагыз, мен артист бит безнең кызыклы бүләкләр таба алмый шулай бит. Әйе, чөнки Алмаз кичә генә әйтте аны, мин йоклап ятканда. Так, DVD, диска һәм MP3 диска. Бу дискаларны тыга торган җир таба алсагыз, игездә бик әйбәт була инде. Әйе, андый җир таба алмасагыз, безгә кунакка килегез, бу карарсыз. Нинди сорау? Кайсы шулай? Так, 25 сорау. Әйе. Мин хәзер истән дә чыкты инде. Давай. Истә калганы. Менә кайсыгызга бүләк кирәк әйтегез. Бөтенесенә Ну, кирәк. Алмаз әйдә синең тәкъдим, мин шуннан чыгып әйтәм инде. Улмы юкмы икән? Но белмим инде. Әйдә менә ничектер белмим кайсын. Әйдә бушлай мәҗлес юк, ансы да түгел. Юк. Юкмы? Ну, күбрәк кашлар турында мәсәлән. Кашлар турында күбрәк иде. Туйларга гонорар күпме дигән кирәкме? Юк. Яисә кашларыгыз булмаса ни эшләр идегез? Яисә ничә яшендә кызларыгызны та башладың? Яшендә. Юк. Каш. Әйдә менә анда бер каш бар, йолку буенча мен ничегрәк, анда бөтенесе йолку буенча, конечно. Сез 100 миллион бирсәләр, сез нишләр идегез? 5 миллионга акча бирәбез дип әйтсәләр, ризалашыр идегезме? Ризалашыр идем. Әйдә шуңарга бүләк итик. Ага, хорошо, давай. Да. Бүләк сезгә. Рәхмәт, сау булыгыз.